Союз Агро җәмгыяте басуында узган сабанчылар ярышында районыбыз хуҗалыкларында тырыш хезмәт куйган 13 механизатор үзенең осталыгын сынады. Матур бер традициягә әйләнгән әлеге бәйрәмне район башлыгы Марсель Шайдуллин тәбрикләү һәм рәхмәт сүзләр белән ачып җибәрде. Узак еллар әлеге тармакта эшләп, лаеклы хезмәт куйган ветераннарга туган көннәрен билгеләп үтүче механизаторларга бүләкләр тапшырды. Җиңүчеләр ике категорияда сөрү һәм туфракны өстән эшкәртү буенча билгеләнде. Жюри әгъзалары барысында энә күзеннән үткәрде. Алдынгыларны ачыклаганда буразналарның тигезлеге, эшкәртү тирәнлеге, хезмәт куркынычсызлыгын саклауда исәпкә алынды. Сабан белән сөрүчеләр арасында быел беренче урынга Союз Агро җәмгыятеннән Сергей Алешин лаек булды. Туфракны өстән эшкәртүдә шулай ук Союз Агродан Федор Әсфәндияров җиңү яулады. Җиңүче исемен яулаган һәм призлы урыннарга лаек булган егетләрнең барысына да рәхмәт хатлары һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Зур җиңүләрегез белән